Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Шәһәр төзелешенә килгән яшьләр арасыннан иң талантлыларын сайлаганнар. Татарстан язучылар берлегенең Чаллы язучылар оешмасы төзелүгә 40 ел. Тротуарлар урынына шугалак, бозлавык аркасында травмпунктта пациентлар саны арткан. Эшкуарларның хукукларын яклау өлкәсендә федераль законнар үтәлмәү һәм башка мәсьәләләр. Чаллы прокуроры эшмәкәрләрне кабул итәчәк. Җыю йөрү катлаулана. Чаллы халкы боз белән капланган тротуарларга һәм коммуналь хезмәтләрнең вазифаларын тиешенчә үтәмәвенә зарлана. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, юлларга реагентлар сипмиләр һәм бозны чистартмыйлар. Шул сәбәпле травмпунктка килүче саны шактый арткан. Тулырак алга таба. Җәяүлеләр юллары шугалакка әверелгән, аяк астындагы боз машина юллары янында аеруча куркыныч. Юл аркылы чыкканда автомобиль астына егылырга мөмкин. Җәяүлеләр кичүе алдындагы һәм проспектлар буйлап тротуардагы боз актуаль проблема ди шәһәрдәшләр. Кар буенча йөрергә туры килә. Куда ни глянь, никуда нельзя идти. Ни в магазин, никуда, ни на остановку. А это же вообще невыносимо. Куда смотреть, за что платим? Скользкое, очень скользкое и опасно. А чем опасно? Ну, упадешь, ногой сломаешь. Ишек алларындагы хәл бераз яхшырак. Үз бурычларын үтәгән дәрәҗә компанияләр дә бар. Алар тротуарларны ком белән һәм реагентлар белән эшкәртә. Кибет янындагы территория өчен сәүдә объектлары җитәкчеләре җаваплы. Мы только магазины чистим, да, только магазины. Это вот вокруг магазина, с той стороны, и здесь вот. И все. Вы лед будете полностью сбивать или может где-то песком посыпать? Нет, песком не будем сыпать, будем лед полностью сбивать. А впереди магазин, там пешеходную зону тоже закрыли? Это вот мы уже почистили там, сейчас вот перешли сюда. Җәяүлеләр юллары проблемасы күпчелек комплексларда кискен тора. Тротуарлар тайгак булу сәбәпле Тамара Заваржина хастаханәгә эләккән. Шәһәрдәшебез Уют кафесы тукталышы янындагы юлда егылып, аягын сындырган. Пошла к остановке, там же переход. И где-то вот около перехода такой лед, что я как камбала так развалилась, а встать не могу ни туда, ни сюда. Но вот мне женщина одна и помогла. Я встать не могла на ногу абсолютно. Соңгы көннәрдә төрле җәрәхәтләр белән травмпунктка килүчеләр саны шактый арткан. Әгәр электроматологларга медицина ярдәме сорап атнага 1200-гә якын кеше мөрәҗәгать итсә, хәзер бу сан 2000-гә җиткән. Это в основном травмы в области голеностопного сустава, в области общезапястного сустава, в области грудной клетки. Обращаются чаще всего люди, конечно, пожилого возраста, в связи с того, что у них организм более слабый, кости остеопорозные, мышцы атрофированы, сил организма достаточно для того, чтобы справиться с травмой. Табиблар бозда йөргәндә мөмкин кадәр сак булырга, ашыкмаска киңәш итә. Баскычларда култыксаларга тотынырга, шулай ук уңайлы, шумый торган аяк киеме кияргә кирәк. Эльвина Андрева, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллы язучылар берлегенә 40 ел тулды. 41-нче мәктәптә шагыйрьләр хөрмәтенә чара узды. Биредә Казан, Чаллы һәм Башкортстаннан язучылар, сәнгать осталары катнашты. Язучылар берлеген шәһәр мэры Наил Мәхдиев тә котлады. Бәйрәмдә Лилия Гатина да булды. Фуат Галимуллин Чаллыда язучылар берлеге төзелешенә башлаган вакытларны яхшы хәтерли. 40 ел элек тә шәһәр гөрләп торган. Завод төзелешенә яшьләр агылган, алар арасыннан талантлыларын барлаганнар. Талантлы, үзләренең каләм көчен туя башлаган егетләр, кызлар килделәр һәм алар бик актив иҗат итә башладылар. Әдәби берләшмә барлыкка килде һәм шул әдәби берләшмәдән Чаллы бүлеге, ягъни Татарстан язучылар берлегенең Чаллы бүлеге барлыкка килде. Бәйрәм чарасы барышында Казан, Чаллы, Башкортстан һәм Татарстанның башка шәһәрләре һәм районнарыннан әдәбият эшлекләре иҗат итү шартларына нәтиҗәләр ясадылар. Шулай ук яңа табадан төшкән әсәрләре белән уртаклаштылар. Наил Мәхдиев иҗат итүче шәһәрдәшләргә рәхмәтләрен белдерде. Я хотел бы от имени благодарных челнинцев
сказать слова признательности и благодарности за тот большой труд, требующий души, таланта, особого понимания жизни. Писатели, поэты, музыканты, работники культуры по-особому смотрят на жизнь. Шара ахырында Татарстан Республикасы Язучылар берлегенең яр чаллы бүлекчесе җитәкчесе Факил Сафинны һәм Россия Язучылар берлегенең Татарстан бүлеге рәисе Николай Олешковны ТССР төзелүгә 100 ел дигән билге белән бүләкләделәр. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Шалы прокуроры Дмитрий Ерпелев эшмәкәрләрне кабул итәчәк. Бизнес вәкилләр үзләренең хокукларын, юридик затларының һәм шәхси эшкуарларның хокукларын яклау өлкәсендә федераль законнар үтәлмәү, шулай ук эшкуарлык эшчәнлеген гамәлгә ашыруга караган башка мәсьәләләр буенча мөрәҗәгать итә алалар. Чара 3 март 14 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр Шалы прокуратурасында узачак. 3 мартта көндезге сәгать 2-дән 4-кә кадәр Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында Сәрия Сабурская һәм суд приставлары федераль хезмәтенең республика буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Елена Степанованың гражданнарны уртак кабул итүе булачак. Анда мөрәҗәгать итәргә теләүчеләр алдан 843 236 41 80 телефоны аша язылырга тиеш. Аларга билгеләнгән вакытка вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчесе кабул итү бүлмәсенә яисә Казан шәһәре Карл Маркс урамы 61-нче йорт адресы буенча килергә кирәк булачак. Очрашуда чаллылар да катнаша ала. Республиканың муниципаль районнарында яшәүчеләр үз проблемалары белән мөрәҗәгать итә алсын өчен Skype программасы аша турыдан-туры тоташтыру булачак. Һәр кемнең үз шөгыле булырга мөмкин. Экспокамы күргәзмә үзәгендә вакансиялар ярминкәсе узды. Шәһәрдәшләр өчен ярминкәдә барлыгы 32 предприятие катнашты. Тәкъдим ителгән вакансиялар арасында килүче, инженер, слесарь, токарь, маляр, электромонтер, сатучы, йөк ташучы, программист, логистика буенча директор, төрле дәрәҗәдәге менеджерлар, пешекче һәм башка белгечлекләр бар. Билгеләп үтәргә кирәк, Чаллыда эшсезлек дәрәҗәсе түбән. Соңгы мәгълүматларга караганда шәһәрдә 1224 эшсез теркәлгән. Оешмаларда исә белгечләргә мохтаҗлык зур. Киләсе ярминкә март азагында оештырылачак. Татарстан буенча быел БДИда катнашу өчен 797 мең кеше теркәлгән, шуларның 692 меңе агымдагы елның чыгарылыш сыйныф укучысы. Катнашучыларның гомуми саны якынча 18 меңгә арткан, имтиханда 2 мәҗбүри фән бар. Рус телен 736 меңгә якын катнашучы тапшырырга ниятли, профиль математиканы 405 меңгә якын кеше. БДИда катнашучыларның 51%, база математикасын 320 меңгә якын укучы сайлаган. Шулай ук сайлап алынган фәннәр арасында популярлык буенча топта җәмгыять белеме, аны 375 мең кеше сайлаган, 167 меңнән артык катнашучы физика, 158 мең биологияны калганнары тарихны, информатиканы, химияны, әдәбиятны, иң әзе 23 мең укучы географияны сайлаган. Чит телләр арасында инглиз теле иң популяры булып кала, быел аны 104 меңнән артык катнашучы тапшырырга ниятли. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білән сау болашам, исән сау болығыз. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03. В честь Дня защитника Отечества скидка на мед 23%. А при покупке 3 литров меда чай крымский в подарок. Впервые в Набережных Челнах. Концертный зал имени Сары Садыковой. 2 марта. Ян Марти и Александр Ламинский с праздничным концертом «Для вас, любимые».